Быелгы форумда күтәрелгән бер актуаль мәсьәләләрнең берсе ул Татарстанда президентлык институтын саклап калу. Сезнең күзәтүләр буенча форум делегатларында ул тема кызыксыну уяттымы? Алар аның белән кызыксыналармы? Аны актуаль мәсьәлә дип кабул итәләрме? Актуаль мәсьәлә дип кабул итәләр. Әгәр дә без делегатларның реакциясын карасак, без әйткән сүзләргә алар алкышлап шул сүзләрне кабул иттеләр. Һәм берничә тапкыр ул сүз әйтелде. Секциядә дә әйтелде, пленар утырышның беренче өлешендә, пленар утырышның икенче өлешендә шул сүзләр әйтелде һәм ул делегатлар рухланып ул сүзләрне кабул иттеләр. Дәвамы һичшиксез булыр дип уйлыйм, булырга тиеш ул. Чөнки әгәр дә гражданлык хәрәкәте булмаса, Татарстанның дәүләтчелек идеясы киң җәмәгатьчелек арасында таралмас ул. Һәм әгәр дә киң җәмәгатьчелек Татарстан идеясын кабул итмәсә, ул безнең дәүләтчелекебезнең нигезе булмас. Нигезе булмаган идеяның ерак киләчәге юк. Шуңа күрә без гражданлык хәрәкәте идеясын һаман алга сөрергә һәм монда килгән делегатлар арасында шул идеяларны, фикерләрне таратырга, җиткерергә тиеш дип уйлыйм. Һәм ул алып барылачак та дип уйлыйм, Алла белсә. Хәзерге вакытта Татарстан җитәкчелегенең менә шушы проблемага һәм аерым алганда шушы гражданлык хәрәкәтенә ниндидер игътибары бармы, ниндидер сигналлар сизеләме, яки әлегә ул проблеманы күрмиләрме? Әлбәттә, минемчә, беренчедән президентлык институтын саклау буенча күмәк фикер сәяси элитлар арасында бар. Ул президент институтын саклап калырга үз фикерен шулай дип әйтәләр. Һәм шулай икенче низбәттә Татарстан Республикасының үзенчәлекле төбәк, үзенчәлекле республика идеясын алар алга сөрәләр, кабул итәләр, алга сөрәләр һәм шул идеяларны гражданлык хәрәкәтеннән һәм элиталардан тоташтырсак, бу бик яхшы гына симбиоз дип әйтим, бердәмлек, куштырнаклар эчендә союз булырга мөмкин. Һәм минем фикеремчә, тагын шулай ук Татарстан гына түгел, башка төбәкләрдә дә федерализмга багышланган федерализм идеяларын кабул итүче сәясәтчеләр, партиялар бар ул. Мәскәүнең эчендә дә, федераль үзәк эчендә дә федерализмны дәвам иттерергә кирәк дип фикер итүче күп кенә сәясәтчеләр, хәтта Бердәм Россия фиркасы арасында андый кешеләр күп. Һәм бу кешеләр белән эшләргә кирәк, бу кешеләргә дә үз фикеребезне җиткерергә һәм алар белән эшләргә кирәк.